Айгөл Әхмәтғалиева. Дауыл. Икенче кисәк. Олар Фаязы белән 2 ел егет белән кыз булып йөрделәр. Шул гомер йөреп тә егетне әниләре белән таныштыра алганы юк иде. Фаязы 8 мартка туй ясыйбыз дип эзми куймый башлагач, яңа ел алдыннан Әлфинәләр авылына кайтып килергә булдылар. Мәңге онытасы юк. Каф арты җеннәре барысы бергә купкандай буран кытырган, давыллап кар яуган көн иде ул. Чаллының иске автовокзалында мәхшәр иде. Кассаларга якын килешле түгел, кеше өстендә кеше. Фаязның үткенлеге бар икән. Ничек итсә әйтте, җаен тапты. Төштән соң Минзәләгә кайтучы калтырча автобуска эләктеләр. Аяк очында басып кайтсалар да, үзләрен бик бәхетле санап, әледән-әле бер-берсенә карап елмаештылар. Әлфинә вакыт-вакыт Минзәләдән автобус булса ярар ие, дип борчылып алды. Аптырама матурым, жан биргәнгә җүн бирер әле, диде аны биленнән кышып барган Фаяз. Егетнең буе озын булгач, ярыйсы гына биек бүректә киеп җибәргәч, башы автобус түбәсенә үк тиеп тора. Шуңа ирексездән бөкрәйгән гәүдәсе кызык та, кызганыч та тыелды Әлфинәгә. Туй-туй димәсәң, булай интегеп тә йөрмәс идең, диде кыз борынын егетнең тун якасына төртә төшеп. Интегү димени, кайчан булай син кыргыйны сәгать буе кычаклап барыр идем, дип елмайды Фаяз. Аларга аркасын терәп сөйләшүләренә колак салып барган бер карчык түзмәде. Шушы кысан тынчы автобуска гына түгел, бар дөньясына ачуын чыгарып түгәргә теләгәндәй корлыккан тавыш белән сирән салды. Хәдерге яшьләрдә оят дигән нәмәкәй калмады, булай да селкенер әмәл юк, ише булары кычаклашып бара. Самый шундый чаклары синең белән мине кычакламас, кысылма Зөләйха, дип ысылдады икенче берәүе. Әдәм рәтле автобус күреркеннәр булырмы? Кайтсаң шушы, китсәң шушы. Тигез бир контролер хатынны әйтәле син, билетың булмаса, кайтма, кырда йокла дип акыра миңа җүләр. Әлдә ярый шоферларында кеше төсе бар, рәхмәт яугыры. Олар утыра тагын. Утыртмай сиңа, аларга да акча кирәк инде, менә терәк. Утын пүләне тиягәндәй тияде инде. Исән-сау кайтып җитәргә генә язсын бүрек. Монда кычаклашып бару түгел, балага узып, бала табарсың, әйттем исә кайттым. Тәрәзәгә сыланып ярлек барган карт кына хатын шулай дип истәп куйгач, ишеткәннәр дәррәү кычкырып килеп җибәрделәр. Эй, уялды Әлфинә шул чагында. Автобус ишеген дөбердәтеп ачып, буран арасына кирип югалырдай булды. Йөзен Фаязның тун якасына яшергән иде. Ике бите кымачтай кызарып янарга тотынды. Егетнең генә кеше сүзеннән егылып китәргә исәбе юк иде. Җилкәсе аша борылып баягы карчыкка: "Әбекәй, җаең булса бу якка борыл, сине дә кычаклыйм", дип эндәште. Автобус иши янә гөр килеп килешеп алды. "Акырышмагыз әле, лучше белгән дугаларыгызны укыгыз. Давыл кытырыпмы кытыра, бер нәмә күренмәй." Күзлекле шофер шулай дигәч, барысы да кинәт кенә тынып калды. Ташбака тизлеге белән булса да, Минзәлә чатына исән-сау кайтып җиттеләр тагын. Юл читендә төшеп калган Фаяз белән Әлфинәнең бәхете бар икән. Күз ачкысыз буранда туңып калтырап, ярты сәгатьләп басып торганнан соң, иске генә йөк машинасы төртте үзләрен. Бармагычларына кадәр туңып өлгергән кыз кабинага кирип утыргач, бер тын бузланган кирфекләрен ача алмый тинтерәде. "Юнле кеше, этен урамга чыгармас көнне йөрмәсәгез", дип аларга күз ташлады. Колакчынлы бүрек кигән, мыеклары шалара башлаган шофер агай. "Кыстырарга кайтканда маҗарасыз гына булмый инде, абзый, түзәрбез", диде Фаяз Әлфинәнең күшеккән бармакларын учы белән җылыта-җылыта. "Мин путчыга хәтле апкайтуын апкайтам да, аннан соң нишләрсез белмәем. Юлга салыпмы салап алалар. Кышкы көнне ай күрде, кояш алды, караңгысы да төшеп бетте инде аның. Кирип кунар кешегез юкмы соң?" Агай кайгыртучан тавыш белән шулай дигәч, машина тәрәзәсенә бәреп яуган карны күзәтеп барган Әлфинә үзе дә сизмәстән елап җибәрде. "Пушыда берәүне дә белмим. Качкында безнең авылдан бер әби яши, анда кадәр җәяү төшсәк, адашып үләбез бит без", диде ул, кул аркасы белән сабыйларча бит ышын сөртә-сөртә. "Эй, янекә, шушындый елак баланы хатынлык калмакчы буласыңмы? Каян таптың шунда илтә куй, мин сиңа үзебезнең авылдан менә дигәнне табып бирәм. Кире йөрмим дисәң инде, әйдә, качкындагы әбисенә илтеп куйык та",
Аннан как раз безнең клубта бишырга төшәрбез. Агай Фаязга борылып, маңгайына ук төшеп торган бүрек астыннан мут күзен кысты. Мәрхәмәтле кеше булып чыкты ул. Батып калырмын, тегесе бусы дип сөйләнеп тормады. Яшьләрне кашкын башына кадәр кайтарып куйды. Фаязның 5 тәңкә сузып маташкан кулын да кискен генә киретте. Береңә бер шагын икәш, тыгып куй. Әле сезгә тормыш башлаганда тиеннәре дә кирәк булыр, дип үз юлына борылды. Караңгылыкны әле тасма-тасма булып яуган, әле тузган мендәр мамыгыдай уйнаклаган кар давылы телеп-телеп үтә дә, кайчак кул сузымы арада торган юлдашыңны да күрмәслек итә. Сызгырган, улаган, тагын әллә нинди кытсыз тавышлар чыгарып, хакимлек иткән буранның тынарга исәбе дә юк. Яшьләр Алмалы ягына кайтучы нинди дә булса машина килеп чыкмасмы дип өметләнеп, юлга күз текәп шактый озак басып тордылар. Кая ул? Кичкә каршы мондый давылда башы 2 булган кеше генә йөрсә инде. Нишлибез, матурам, синең әбекәйне эзләп китәбезме? Диде Фаяз, кар сарган сумканы иңбашына күтәреп. Минем әби түгел ул, мин бәләкәй чакта безнең ыштагы туганнарына кунакка килә торган иде, шуннан гына беләм. Исемен генә белмим дия күрмә. Гөлширәттәй дидек инде. Ярар, сезнең авылныкы дисең бит. Әниеңнәр янына кайтып җитәлмәсәк, Гөлширәттәйдән генә сорап аласы булыр үзеңне. Сүзне шаярыуга борырга дигәндә, Фаязга җиткән юк инде. Аның бер сүзеннән кәефе күтәрелеп киткән кыз, сөйгәненә сыенып, исемен генә ишетеп белгән авылга юл тотты.